Сәлем, қадірлі достар, сәнмісіз қадірлі ижат сүйуші тамашашылар. Эфирда отналық йылдызлық мезгілер тапшыруы. Һәм біз ғадәти рәвіште сізні Созвездие йылдызлық фестивалына зур үліш кіртуші йылдызшықлар, яйсе аларның жетекшілері білен таныштырабыз. Бүгінгі тапшыруыбызның геройы, қазір сіз өзіңіз білерсіз. Біз башлаймыз. Һәм тапшыруыбызның төп геройы Мамадыш қызы Эмилия Хайриева. Вокал сол номинациясында көп санлы лауреат исемен ертуші. Эмилия, сәлем. Сәлем. Эмилия, ғадәти болған сұрау, әлбәттә. Бірінші шырақта тапшыруыбызға қонақ боларак келуің үшін бик зор рахмет. Екінші шырақта сұрау. Міне, сен жырлайсың, бик матур жырлайсың. Ижады юлға нешік бастың сен? Кім сені жырға алып келді? Не үшін сен менің жырлайсым келе, мен жырға барам деп ойладым. Менің шының турында бірнеше сөз. Менің ижады юлым балалар бақшасында музыка оқытушысы меңа район мәдәниет йортында узган бәйрәмдә жырларға тәкъдим иткәннән башланды. Мен риза булдым. Әни белән жырны бик озак өйрәндек. Ул чакта мин 4 яшымда беренче тапкыр зур сәхнәдә чыгыш ясадым. Бу күңелле хатирәләр. Барысы да нинди күңелле, нинди нәни кичкенә генә кыз диделәр. Әлегә кадәр бу хисләрем минем хәтеремдә. Әмма мин инде кичкенә генә кыз түгел шул, кызганычка каршы. Он пришел ко мне из сказки, из страны добра и зла. Появился мне напрасно, хоть его я не ждала. Не волшебник изумрудный и не 3 богатыря, не Иван-царевич ясный, просто мальчик со двора. Сенің сәләтіңні бірінші болып тәрбиеші ашты. Анарсың, сенің білен кім шүғылленді? Ижат юлы бойынша кім сені жетеклеп алып барды? Балалар бақшасында музыка оқытушысы минем талантымны ачыклаганнан соң, минем белән күпмедер вакыт әнием шөгыльләнде. Аннары без укытучыларны бик күп тапкыр алыштырдык. Әмма әни тормышымда, иҗатымда һәр вакыт бик мөһим роль уйнады. Мин аңа моның өчен бик рәхмәтле. Һәм бүгенге көнгә кадәр без аның белән шөгыльләнәбез. Дөресен әйткәндә, әниемнең бит музыка буенча гомумән бернинди белеме дә юк. Ул тарих укытучысы. Ул бик текә. Сборе, к морю на рыбалку побрели гурбой.
тобой. Жили пингвины, что же будет? И откуда ветер к ним пригнал гостей? Видят, как на льдину ходят люди. Впервые повстречали они людей. Впервые повстречали они людей. Люди спугнули песней звонкой. Чудный нарушив многолетний плен. Небо затянули сетью тонкой, развесив паутину своих антенн. Развесив паутину своих антенн. Но теперь пинов нету страха. Радио послушать они хотят. И середочина черных фраков часами у поселка они стоят. Часами у поселка они стоят. Ходят строем длинно, выгнув спины, заняты гимнастикою по утрам. А потом пингвины чистят льдины, танцуя вальс-старинный по вечерам. Танцуя вальс-старинный по вечерам. Все на свете знает эта стая, ширица и знания и кругозор. Джаз пингвины знают, Баха знает, стихи пингвины знают и любят спорт. И с ними пингвины ходят рядом, слушают беседно каждый день эфир. И теперь пингвины людям рады, ведь люди для пингвина открыли мир. Ведь люди для пингвина открыли мир. Эмилия, а созвездие Юлдызлык фестивалі белән беренче очрашуың исеңдәме? Кайчан иде ул, нинди җыр белән? Шуның турында сөйләп бир әле безгә. Фестиваль белән танышуым 5 яшемдә булды. Без әни белән үзебезне бүтән бер яңа чарада сынап карарга булдык. Өстәвенә, созвездие Юлдызлык безнең районда бик танылган иде. Шуңа күрә әни өчен юк дигән уй килде башыбызга. Мин сәхнәгә чыктым һәм топ-не ножка җырын җырладым. Чынлыкта минем өчен ул чыгыш зур дулкынлану һәм шатлык та булды. Беренче тапкыр мин тамашачылар белән тулы зал алдында чыгыш ясыйм. Мин хәзер дөресен әйткәндә хисләремне бик яхшы хәтерләмим. Әмма бу хисләремнең күңелле булуын төгәл беләм. Кызганычка каршы катнашуымның беренче елында мин урын яулый алмадым. Тик барыбер үз хисләремне һәм алган тәҗрибәмне онытмадым. Һәм киләсе елда янәдән үземне сынап карарга булдым. Мин бик тырыштым һәм менә берничә елдан соң ниһаять Чилита җыры белән беренче тапкыр икенче урынны алдым. Минем хәтеремдә бу җыр, әйдәгез тамашачылар белән бергәләп аны карыйк. Но кто в нашем крае Чилиту не знает, она так умна и прекрасна, испытчива так и ласна, что ей возражать опасно. И утром, и ночью поет и хохочет, веселье горит не как пламя. И шутит она над нами, и с нею мы шутим сами. Ай-яй-яй-яй, ну что за девчонка? На все тотчас же сыщет ответ, всегда смеется звонко. Ай-яй-яй-яй, зря не ищи ты, в деревне нашей правда же нет другой такой Чилиты. Для нашей Чилиты все двери открыты, хоть лет и не полно 17, но взрослые все признаться, ее как огня боятся. И любим ее мы, и сердим ее мы, и справиться с нею нет мочи. Над нами она хочет и делает все, что хочет. Ай-яй-яй-яй, что за девчонка? На все тотчас же сыщет ответ, всегда смеется звонко.
Йолдызлыкта мин шуңа да катнаша башладым. Чөнки миңа кадәр фестивальдә бик актив рәвештә минем апам Гүзәл Хайриева катнашты. Мин аның белән һәр чак сокландым һәм горурландым. Шуңа күрә дә тормышымны иҗат белән бәйләргә булдым. Ул минем тормышымда бик мөһим кеше. Дуслар, исегезгә төшерәм, бүген тапшыруыбызның геройы, кунагы Мамадыш шәһәрендә туып үсүче, иҗат итүче Эмилия Хайриева. Һәм без әңгәмәне аның белән дәвам итәбез. Эмилия, тапшыруыбызның гадәти булган сорауы, топ сорауы дип әйтимме инде? Ул Созвездие йолдызлык фестивале белән бәйле иң якты мизгел. Синең өчен ул нинди? Ну, у меня в созвездии связано очень много воспоминаний. Йолдызлык белән бәйле хатирәләр минем өчен бик күп. Әмма иң яктыларының берсе, мин үземнең иң беренче урынымны алдым. Это было Бу бик дулкынландыргыч мизгел иде. Мин хәтерлим. Мин сәхнәдә басып торам, кулларым селкенә. Ни өчен икенче урын ияләрен әйттеләр, ә мине юк. Мин сәхнәдә нәрсә булганын бер дә аңламый идем. Һәм менә сиңа минем беренче урыным. Мин шул кадәр шат идем. Знаешь ли ты, помнишь ли ты, что на свете самое главное? Послушай меня, и я расскажу. Мне кажется, я это знаю. Главное — это солнце высокое, степи бескрайней, степи былины. Осенью поздней над тонкой сокою, утро дождливое, песня журавлиная. Главное — грозья реви над проселками и голоса пароходные над Енисеем и Волгою. Главное — это
Зимы морозный, снег ослепительный, тройка летящая. Главное — это воздух березовый и родники у тропинок журчащие. Запахи хвойных лесов смолянистые, запахи хлеба горячего, свежего сена душистого. Знаешь ли ты, помнишь ли ты, что на свете самое главное? Послушай меня, и я расскажу. Мне кажется, я это знаю. Главное — небо ясное, чистое, звезды ночные на землю упавшие, звезды железные над обелисками, дети за теплым дождем побежавшие. Главное — жизнь никогда не кончается. Все то, что нами задумано, рано или поздно сбывается. Главное — это юность тревожная, годы минувшие и настоящие. Главное — это эхо таежное, гул самолетов и рельсы звенящие. Главное — удаль веселая русская. Главное — песня хорошая, пусть даже песня и грустная. Знаешь ли ты, помнишь ли ты, что на свете самое главное? Послушай меня, и я расскажу. Мне кажется, я это знаю. То, что есть на свете, страна моя, это самое главное, самое главное, самое главное. Эмилия, әлбәттә, менә нәтиҗәләр бар. Беренче урыныңны син бик яхшы хәтерлисең. Әниң турында да әйттең. Минем сорауым шундый. Әниң белән шөгыльләнәсең. Син әниң синең белән шөгыльләнә. Һәм инде ничек уза сезнең әзерләнүләр? Песни мне в основном выбирает Җырларымны мама, и в әни большинстве сайлый. случаев это происходит... Һәм бу күбесенчә очраклы гына килеп чыга. Ул я радио аша җырны ишетә, яки очраклы рәвештә җыр YouTube'та рекомендациялар арасында эләгә. Кайчагында әлбәттә ул бик озак эзләгәннән соң нидер сайлый. Тик күбесенчә бу барыбер очраклы хәл. Әни җырлар таба икән, ул һәрвакыт беренче чиратта минем фикеремне тыңлап сайлый. Бу бик күңелле. Ә менә син сайлаганда, җырларны башкарганда, синең җырларны тыңлаганда, алар һәрберсе элеккеге җырлар. Совет вакытында башкарган җырлармысың, эчтәлеге шундый тирән. Син үзең менә хәзер нинди җырчыларны тыңлыйсың? Мин үз табигатым буенча меломан, төрле музыка яратам. Әйтик, минем яраткан җырларымның берсе плясовая. Мин аны фестивальдә дә җырлаган идем. На дубу меж ветвей у реки Дуная молодой соловей пел забот не зная. Заиграл бандурист под горою хваты, вдруг от пуль возьмись русские солдаты. Молдаванка с бубном подошла, в пляс пустилась плавно, словно лебедь важно поплыла, влачекая каблучком славно. А солдат рядовой парень из Калуги вдруг тряхнул головой и пошел по кругу. Тучи пыль, клубом дым, в воздухе вставали, музыканты за ним еле поспевали. Эй, старый дед не стерпел, разметал свой вихрь и по кругу птицей полетел, приседая пел кружил. Лихо,
хороши очень, а девицы не чаяли души, да и парни хороши очень. Эмилия, сен әлі бик еш, ләкин фестивальда инде 10-нчы ел катнашасың. Шулай бит? Менә алдағы тормышта фестивальдә катнашырга телисеңме әле? Теләгең бармы? Һәм инде үсә бара кем булырга телисең гомумән? Я не знаю, кем я буду в Киләчәктә будущем, кем но я булачагымны всегда мин надеюсь быть таким белмим. человеком, который всем Ләкин сможет мин помочь, үземне һәрвакыт быть ярдәмгә полезным, килә алучы, советом для җәмгыятькә общества. файдалы И булырдай вообще кеше мне итеп очень күрәм. много Гомумән, всяких мине төрле өлкәләргә Хочу тарта. быть их творчестве, Иҗатта да, мөгаен бизнеста да булырга не телим. знаю. Кыскасы, әлегә төгәл әйтә алмыйм. Я не знаю неудач, потому что я ловкач. Коль дорогу перейду, попадете вы в беду. Да, попадете вы в беду. Надо жить смеючи, надо жить играючи. В общем, надо, братцы, жить припеваючи. Ла-ла-лай, ла-лай, парам, рам-парам, парай-ла-рам. В общем, надо, братцы, жить припеваючи. Всех малышек простаков обманул и был таков. Бед, печали и забот знать не знает черный кот. Нет, нет, не знает черный кот. Надо жить смеючи, надо жить играючи. В общем, надо, братцы, жить припеваючи. Ла-ла-лай, ла-лай, парам, рам-парам, парай-ларам. В общем, надо, братцы, жить припеваючи. Мяу-мяу. Сез минем белән килешерсез, дуслар. Иҗади кеше ул күп кырлы кеше. Иҗат аңа ярдәм итә. Тормышта кеше белән аралашырга һәм инде әлбәттә үзен иркен хис итәргә. Менә Эмилия Хайриева нәкъ шундый яшь йолдызчык. Һәм ул үз тормышында кешеләргә ярдәм итәргә теләп, әлбәттә җыр белән дә ярдәм итә ала. Тапшыруыбыз безнең ахырда якынлаша. Тик шулай да Эмилияга минем тагын бер соравым калды. Әйдәгез аны бирик. Эмилия, менә син тамашачыларга тагын бер мәртәбә исенә төшерәм, 10 ел созвездиедә. Синең өчен бу фестиваль нәрсә? Нәрсә бирде ул сиңа? Нәрсә уйлыйсың? Нәрсә әйтә аласың? Йолдызлык миңа зур тәҗрибә алып килде. Мине кыюрак, үз-үземә ышанычлы итте. Мин барсына да, жюрига да, катнашучыларга да бик рәхмәтле. Алар минем тормышымда бик зур роль уйныйлар. Алар ярдәме белән мин бүгенге көнгә шушы дәрәҗәгә күтәрелдем. Как в маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть 10 грамм девчатки или даже полкило. Он в закате прыгать, все хватать ногами дрыгать, а не ночью он рвет травопад, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно горчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него. Расскажу вам по секрету, чтобы покорить планету, нужно песню, что не спета нам, конечно, перепеть. А еще закончить школу и забыть про Кока-Колу. Ну и всякие приколы нам положено успеть. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
Хәзер синең чират, син теләкләр юлый аласың, рәхим ит. Барлык катнашучыларга да җиңүләр телим һәм бер кайчан да кәйфләрегезне төшермәскә. Чөнки җиңелүләргә карамастан, барысы да безне алда көтә. Минемчә, тормыш ул бер каралы, бер аклы. Шуңа күрә безнең һәр кайсыбыз уңышлар аша да, уңышсызлыклар аша да узарга тиеш. Шуңа күрә бер урында утырмагыз, курыкмагыз, алыгыз да эшләгез. Ә җитәкчеләргә әлбәттә Эмилияга мин дә кушылып, зур рәхмәтләр белдерәм. Чөнки сез янәшәдә, чөнки сез безгә йолдызчыкларга ышанасыз һәм безгә көч өстәп, бездән чын йолдызлар ясыйсыз. Менә шулай итеп, без тапшыруыбызны юлга куйбыз, ә сезгә, кадерле тамашачылар, түземлек телибез. Чөнки бер атна узу белән без янәдән очрашачакбыз. Исән-имин булыгыз. Пока-пока.